Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Чоллыда сугыш ветераннары өчен госпитальга яна ковид статусы кайтарылды. Бу ни белән бәйле? Шәһәр юлларында видеокамералар саны артачак, алар нинди бузу очракларын теркәячәк. Берәүләр аларны читләтеп үткәндә шәһәрдәшебез ярдәм итәргә тырыша. Берничә ел дәвамында Рөстәм Гатин авыр тормыш хәленә калган кешеләрне ашату һәм киендерү белән шөгыльләнә. Чоллыда сугыш ветераннары өчен госпитальгә яна ковид статусы кайтарылды. Бирдә янәдән шәһәрдәшләрне яңа коронавирус инфекциясе диагнозы белән кабул итәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, сугыш ветераннары өчен госпиталь соңгы тапкыр коронавирус белән пациентларны 2021 елның декабрь ахырында кабул итүдән туктады. Узган ел эчендә медиклар коллективы 1182 чоллының сәламәтлеген кире кайтарды. Пациентларны саклап калу өчен көн сайын 1 тоннадан артык кислород сарыф ителде. Шулай ук 1042 пациент коронавирус инфекциясына соң реабилитация курсы узды. Хәзерге вакытта Чоллыда 3 дәвалау учреждениесе, яшьләр хастаханәсе, 2нче шәһәр хастаханәсе, шулай ук сугыш ветераннары өчен госпиталь махсус режимда эшли. Һәм 5нче шәһәр хастаханәсендә бер бүлек ковид белән авыручылар өчен каралган. Теманы дәвам итә. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясе йоктыруның 3600 яңа очрагы ачыкланган. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, 370 кеше хастаханәгә озатылган. 18 яшькә кадәрге балалары 416 кеше дип искәртеләр ведомствода. Иң күп авыручылар Казанда 1294 кеше һәм Чаллыда 523 кеше. Шулай итеп 18 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 87850 очрагы билгеле. Аларның 56865 терелгән, 2792се узган тәүлектә. Шәһәр юлларында видеокамералар саны артачак. Алар стоп линияны чыкканда, машина тизлеген һәм сулга борылганда юл кагыйдәләрен бузган очракларны терки. Заманча видеокамералар 10 көн тест режимында эшләячәк. Күпме камера урнаштырачаклары әлегә билгесез. Финанслау мәсьәләсе хәл ителә. Бүгенге көндә видео теркәү җайланмалары машиналар еш йөри торган шәһәрнең 8 юл чатында эшләп килә. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев әйтүенчә, юл кагыйдәләрен бузу очраклары күпкә кимеде. У нас оборудовано в настоящее время 8 перекрестков. На каждом из перекрестков установлено от 3 до 5 видеокамер, которые занимаются фиксацией нарушений. Они работают в автоматическом режиме, и владельцу автомобиля, зарегистрированного на почтовый адрес, приходит и в госуслугах, приходит извещение о том, что он нарушил правила дорожного движения. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Берәүләр аларны читләтеп үткәндә Рөстәм Гатин ярдәм итәргә тырыша. Берничә ел дәвамында эшмәкәр һәм хәйрияче авыр тормыш хәлендә калган кешеләрне ашату һәм киендерү белән шөгыльләнә. Тик ул моның белән генә тукталып калырга җыенмый. Рөстәм Гатин безнең төшерү төркеме белән үз планнары хакында уртаклашты. Макароны с фаршем, с мясом, по-флотски. Барысы да 3 ел элек бер тәлинкә кайнар ризыктан башланды дип искә ала Рөстәм Гатин. Пандемия вакытында кызыл зонада эшләүче табиблар өчен кайнар ашлар, чит ил студентларына ярдәм йөзеннән хәйрия акцияләре уздырганнар. Приносят такие куртки новые, вот с бирками даже, вот ценники есть, пожалуйста. Да, вот такие дорогие, достаточно пуховики, они абсолютно новые. Бүгенге көндә Рөстәм Гатин командасы 20 меңнән артык кешене тукландырган. Төшке ашларына атнага 3 тапкыр өләшәләр. Моның өчен органзалы янында павильон урнаштырылган. Чаллыдан тыш Менделеевскида яшәүчеләргә дә ярдәм күрсәтелә. Буларның барысы да шәһәрнең битараф булмаган кешеләре һәм эшмәкәрләр ярдәме белән башкарыла. Есть у нас такие люди, которые живут за десятки тысяч километров. Один парень живет в Мексике.
и из Мексики нам помогает. Вот, да, это, конечно, трудно в это поверить, но на самом деле это так. Рөстәм Гатин ошату гына түгел, һәр яктан ярдәм күрсәтергә тырыша. Мохтаҗлар, чештарашларга, юристка, дин әһленә, табибка бушлай барырга, шулай ук эш бирүчеләр белән киңәшләшергә һәм торак табарга мөмкин. Команда эше нәтиҗәсендә 50-дән артык кеше гадәти тормышка әйләнеп кайта алган. Мы приобретаем мобильную баню. Есть такие люди, которые постоянно живут вне квартиры. На улице, на даче, в подъездах, еще где-то. Одев, накормив, дав теплую одежду, вылечив и оставив его грязным, ну, это работа как будто бы недоделанная получается. Вот осталось только его помыть в принципе. И эту работу мы тоже планируем добить. Рөстәм Гатинның алга таба күчмә мобиль туклану пункты һәм шулай ук китапханә белән түләүсез кер юу пункты эшен башлап җибәрү планнары бар. Нинди генә очракта да кеше булып калу мөһим дип саный Чаллыла. Лилия Гатина, Айдар Мусин, Яңалыклар. Язгы бәйрәмнәр якынлаша. Удмуртия күргәзмә үзәге ярминкәсендә шәһәрдәшләрне тәмле деликатеслар, кием салым һәм үзенчәлекле бүләкләр көтә. Якты кыш ярминкәсе сезгә бәйрәм өстәлен әзерләргә һәм якыннарны бүләкләр белән сөендерергә ярдәм итәчәк. Чаллы халкына балык деликатеслары, ерак көнчыгыштан сыйфатлы кызыл улдык, май, Абхазия сыры тәкъдим итәләр. Белоруссия десертлары, көнчыгыш тәмтемнары, төрле шәйләр, кесәлләр дә бихисап. Я пришла за киселем. Почему именно кисель? Вкусный. Там по килограмм, по полкилограмма развешенный. Алда бәйрәмнәр, ярминкәдә сувенирлар, ашхана кирәк-яраклары, Вологда текстиле, Кырым, Индиядән табигый майлар, бизәнү әйберләре тәкъдим ителә. Кадерле кешеләрегезне монгол кашемир әйберләре, зәвыклы өс киемнәре, мамык эшләнмәләре белән сөендерергә ашыгыгыз. Шведской продукции, рыба, ну и все прекрасно. В этот раз ассортимент лучше, мне понравился больше. Бүләкләр һәм тәмтемнәр алырга килегез. Павильон 32 комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркеты янында 20 февральгә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. G-Energy. Замена масла, заправка кондиционеров. Город Набережные Челны, проспект Вахитова, 10-1А. ГСК «Профсоюзный». 8-962 550 50 80. Уважаемые садоводы СНТ «Силикатчик», очередное общее собрание в форме заочного голосования состоится с 4 по 27 марта 2022 года с 10 до 14:00.